Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр. Тур эфирда сезне сәламлыйм мин, Айзилә Батырханова. Хәерле сәгатьтә дип яңа елның беренче эш атасына аяк бастык. 11 гыйнвар сишәмбе иртәсендә сезгә уңышлы матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Бу көн тарихта нинди вакыйгалар белән истәлекле? Бергәләп барлык. 11 гыйнвар иң әдәпле көннәрнең берсе. Халыкара рәхмәт көне. Без рәхмәт сүзләрен әйтеп, бер-беребезгә булган матур мөнәсәбәтләребезне белдерәбез. Иң мөһиме, рәхмәт сүзләрен чын йөрәктән әйтү. Бүген Россиядә тыюлык һәм парклар көне. 1917 елда Россиядә беренче Баргузинский тыюлыгы булдырыла. Бүгенге көндә илебездә 110 тыюлык, 46 милли парк бар. Шулай ук бу көнне Сергей Прокофьевның Ромео һәм Джульетта балетының премьерасы була. Джульетта партиясын отаклы балерина Галина Уланова башкара. Ромео һәм Джульетта балеты совет сәнгатенең горурлыгы булып тора. Кеше кайчан матур була? Кеше матур шул мәлдә, иң авыр минутында да тормышка гашыйк хәлдә. Матурлыкның иң матур сыйфаты тормышны ярату. Әйдәгез, яңа елны әнә шулай тормышка гашыйк булып башлыйк. Тапшырубызның алдагы минутларында без сезне югары сәнгать үзенчәлекләре белән таныштырырбыз. Хәбәрчебез Ләлә Зайдуллина Татарстан Республикасы Дәүләт сынлы сәнгать музеенда рәссам Николай Рерихның күргәзмәсендә булып кайтты. Әлеге күргәзмә бик үзенчәлекле һәм заманча. Ул тематик мультимедия программалы булуы белән аерылып тора. Безнең иң зур байлыгы, безнең мирасыбыз, безнең тарихыбыз һәм без аны, безнең милли рухыбызны саклап яшәргә тиеш. Һәм балаларга аны күрсәтергә тиеш, һәм аларны өйрәтергә кирәк. Ничек үзебезнең милләтебезнең рухыбызны, мирасыбызны сакларга. Дөнья күләм танылган сәнгать остасы Николай Рерих Казан белән тыгыз бәйләнештә була. 1904 елда Рерих хатыны Елена Иванова белән Казанда экспедициясын башлый. Шул заман рухы белән Сөембикә манарасы картинасын яза. Рәссамнарның репродукциялары белән альбомы да Казанда чыга. 1914 елда Мәскәүдә төзелә торган Казан вокзалы темасына панно иҗат итә. Ул татар мәдәниятының тирәнлеген аңлап, тамырларыннан эзли. Бүген бик бәхетле, бик теләгәнек менә бу күргәзмәне алып килергә Казанга күрсәтергә. Мин әйтәсем килә, что Николай Рерих бөтен нацияларны яратадыр, бөтен культура нацияларны яратадыр. И татарлар турында ул бик уйланып Казанга килеп, монда мәчетләрне ясап, ул әйтте, что менә татар мәчетләр Ишендә без беләбез и Европаны через татарские мечети. И история не только татар, но и культура мира. Менә шулай итеп шундый матур сүзләр әйтәдер ул. Хәзерге заман сәнгать галереясында тәкъдим ителгән экспозициягә Дәүләт Рус музее җыелмасыннан Николай Рерихның 70тән артык картинасы, шулай ук Татарстан Республикасы Дәүләт сынлы сәнгать музее, Татарстанның милли музее, фәнни китапханәнең сирәк китаплар һәм кулъязмалар бүлегеннән сәнгать әсәрләре тупланган. Казан өчен, Казанның мәдәни дөньясы өчен бик зур вакыйга. Монда әле халык күрмәгән, кеше күрмәгән картиналарны да тәкъдим итәбез без. Аларны килеп карарга була. Үзәктә менә шушы күргәзмәнең үзәге дип 4 зур панноны әйтергән була. Аларсында рус тематикасына эшләнгән. Безнең бит инде беренче этажда рус тематикасы булса, икенче этажда безнең Тибет тематикасына багышланган. Күргәзмә кысаларында һәр шимбә сайын лекторияларда оештырыла. Күргәзмә 2022 елның 13 мартына кадәр эшли. Һәр барчагызга хәерле матур көн теләп тапшыруыбызны дәвам итәбез. Без 41 ел балалары киноэкранда. Узган елның тагын бер матур бүләге татар әдәбияты классигы Мөхәммәд Мәгъдиевның «Без 41 ел балалары» повесте буенча кино төшерелү. Фильм инде әзер, төшерү һәм монтаж эшләре тәмам. Бүгенге тапшыруда без сезгә әлеге фильмнан үзекләр һәм төшерү барышындагы үзенчәлекләр турында сөйләрбез. Студиябыз кунагы Татар кино оешмасы директоры Миләүшә
Айтуганова. Әңгәмәбезне башлап җибәргәнче, сезнең хозурга фильмнан үзек карарга тәкъдим итәбез. Сәлем, жігіт. Училищеға барасың? Сәлем, я училищеға. Таныш болық. Мен Тәфи. Мен Ильяс болам. Әнегізге ярдәм итегіз. Сөзін тыңлағыз. Әнегіз сөзі минем сөз. Минем сөз. Хөкүмәт сөзі. Мен сездә рус теле укытырмын, ребятки. Yok bura. Vatan korkunç астында түгел инде безне. Без хәзер фашистларны куа киттек. Беренче тапкыр фашистлар белән очрашкач шулай агарды. Ярты сәгать эчендә. Сезнең кеше асканны күргәнегез бармы? Аның қарауы. Қолын ничек шаптылар, катарсис булды үзләрендә. Катарсис аңгыра. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүген студиябызда кунакта Татар кино оешмасы җитәкчесе Миләүшә Айтуганова. Исәнмесез, Миләүшә ханым? Исәнмесез. Хәерле көн. Мине генә түгел, барлык тамашачыларыбызны да кызыксындыра торгандыр бу сорау. Фильмны тулысынча кайда һәм кайчан карап булачак? Һәрбер киноның эфирга һәм кинотеатрларда чыгару кагыйдәләре бар. Прокатное удостоверение дигән шундый бер документ кирәк әле безгә. Без әле аны эшләмәдек, ул әле Мәскәүдә. Мәскәүдән кайткач менә шул прокатное удостоверение белән без инде башта кинотеатрларга чыгабыз. Аннан соң инде телевидениегә һәм платформаларга бирәбез. Бу зур юл, без аны башладык кына әле. Әле безнең команда, иҗади команда, Әмир Галяскаров безнең режиссер, ул биктә фестивальләргә катнашасы килә дигән иде. Шуңа күрә без әле берничә кинофестивальләргә бу киноны җибәрергә телибез һәм Алла бер салат теләсә, ниндидер призлар алырга өметләнәбез. Алла берсә, һичшиксез шулай булыр. Ә инде тулы мәгълүматны менә кайчан карап булачагын без әлбәттә сезнең Татар кино оешмасының сайтыннан да карап белә алачакбыз. Безнең сайтта бар, безнең Инстаграмда бар аккаунт, Фейсбукта бар, Контактта бар. Без бөтен җирдә бар. Татар киноның һәм бүгенге көндә бөтен социаль челтәрләрдә дә һәм күп кенә бер генә түгел, Татар киноның сайты бар. Кинотеатр Мир кинотеатрында әлбәттә беренче чираттан да күрсәтәбез, чөнки безнең Мир кинотеатры хәзер шул милли кино үзәге дип аны исәплибез үзебез өчен. Шуңа күрә беренче анда барыр. Аннан соң инде республикада бик көтәләр. Бөтен кинотеатрлар сорыйлар качан була дип. Шуңа күрә без инде быел аны барыбер халыкка җиткерәбез, күрсәтәбез. Бик көтәбез. Мөхәммәд Мәгъдиевнең без 41 ел балаларын белмәгән татар укучысы юктыр ул. Чөнки шул кадәр аны йотлыгып укыйсың, әйеме? Һәм инде ул мәңгегә безнең татар әдәбияты тарихында. Казан артындагы саф татар теле һәрбер укучыны әлбәттә инде җәлеп итә. Һәм инде миңа калса, фильмны төшергәндә дә менә бу шушы җиңеллек ул сизелгәндер, әйеме? Төшерү барышында. Беренче чиратта без Мөхәммәд Мәгъдиевнең туган авылына бардык, Гөберчәк авылында, анда төшердек. Менә шул шундый матур билге булды ул. Чөнки аның яшәгән авылы, менә анда йортларны таптык, без шунда төшердек. Менә бу тизердә дә без сез күрдегез, анда нәкъ менә шул авылның бер йорты булды. Һәм әлбәттә Мөхәммәд Мәгъдиевнең рухы шат булгандыр дип уйлыйм, чөнки бернинди киртә булмады. Һәр вакыт менә төшергән вакытта безнең җайлы гына килеп чыкты ул съемкалар. Һәм беренче съемка булды инде шул кыш көне Гөберчәк авылында һәм Секретан авылында, ул Орша районының шул Казан арты инде. Секретан авылында да күп кенә
анда яшәгән кешеләргә һәм әлбәттә инде безгә ярдәм иткән бөтен хезмәткәрләргә мин рәхмәтле, чөнки менә алар булмаса, бу кино булмас. Алар шулкадәр менә нык яратып эшләделәр безнең белән. Хәтта менә бу Мөхәммәд Магдиевны прототип дип әйтегендә уйнаган Булат Гатауллины ошаттылар. Аның кулында булган чемодан ул Мөхәммәд Магдиевның чемоданы, чөнки аның Гөбричәк авылында музей бар. Менә шул музейда булган бөтен җиһазларны без кулландык. Шуңа күрә Мөхәммәд Магдиевның рухы әлбәттә инде бу фильмда. Кинода бар, һәм анда Орча музейында күп кенә әйберләр бирделәр безгә, чөнки ул вакыттагы булган атмосферасын тудырырга кирәк бит инде. Менә мин бик рәхмәтле. Инде икенче җәй көне съемкалар булды, анда инде күбрәк шул училищеның классларын төшердек. Ансы инде Яшел Үзән районында озак кына без эзләдек иске мәктәп, чөнки иске мәктәпләр бүгенге көндә юк. Республикада бөтенесе шул төзекләнгән инде хәзер заманча. Анда тышы булса да эштә бар бер ремонт. Очраклы рәвештә Яшел Үзәндә бер фильм төшерелгән иде, Яшел Үзән районында инде. Һәм без анда бардык та, ул иске мәктәпне сүтеп алганнар инде. Сүткәннәр дә безгә киңәш бирәләр. Монда якын гына Мамады Шакилова дигән авыл бар. Шунда барып кайтыгыз әле. Анда хәзер балалар бакчасы ди, ләкин сугыш вакытында шул бинада мәктәп булган диләр. Ул әле дә сүтелмәгән ди. Шунда бардык. Менә очраклы рәвештә без шул Мамады Шакилованың бер балалар бакчасына килеп эләктек. Анда Фәридә ханым, балалар бакчасының директоры, бик сөенде инде. Ләкин кешеләр бит белмиләр. Съемка ул шулкадәр авыр хезмәт, ул шулкадәр күп кешеләр килә. Анда ул мәшәкатьләр, аны белмиләр, аны күргәч кенә аңлыйлар. Ой, сезнең бу кино төшерү бик авыр икән. Аллам сакласын. Шуңа да карамастан сезгә барлык ишекләр дә ачык булган дип кирәк. Һәм инде әлбәттә шушы фильмны әзерләүдә катнашкан барлык төшерү төркеме турында да әйтеп китсәгез иде. Яшь режиссер Амир Хәләскаров, ул безнең Казан мәдәният институтын тәмамлады. Һәм ул бөтенләй бер эшле белә үзе. Ул монтажлый да, ул төшерә дә, ул оператор буларак та. Һәм аның менә вкус дигән әйбер бар. Ягъни менә шул әдәбиятка игътибарлык мин бик сөендем, чөнки ул әсәрне укыды да, мин әсәр буенча гына барам диде. Һәм шуннан да Мөхәммәд Магдиевның балалары, Гәүһәр ханым, аның кызы килгән иде шул ябык показга. Ул да әйтте, шул кадәр теге игътибарлык белән эшләгәнсез бу киноны. Нәкъ менә Мөхәммәд Магдиев язганча. Аның теге атмосферасын тудыру, ул бит режиссердан күп нәрсә тора. Әлбәттә инде безнең яшь операторыбыз Арсений Козин, ул да безнең институтны тәмамлаган оператор. Менә бергәләшеп тандемда нык әйбәт эшләделәр. Костюмнар буенча Ләйсән Хаҗиева, чөнки монда инде күрәсез, монда шул вакыттагы, шул чордагы булган сәләмә генә костюмнар да кирәге. Гомумән алганда төшерү рәвеше дә игътибарга лаек дип әйтергә кирәк. Ул төсле түгел, кара итеп төшерелгән һәм моның да үзенчәлеге бар. Үзенчәлеге бар һәм монысында инде Әмир үзе аңлата. Референс дигән әйбер бар кинода, бу инде теге нинди кинога охшаган дигән шундый референс дигән сүз бар. Менә бу референслар, бу инде Летят журавли, Судьба человека, менә шундый киноларга ошатып стилистика буенча дип әйтәм инде эшләгәне. Ул без сөйләшкәндә беренче минуттан ук әйтте, бу киноны минем аклы каралы эшләсе килә дип. Һәм шуннан да ул аерылып тора. Менә шул кинематография өлкәсендә алсак инде, соңгы арада төшерелгән фильмнарны карасак, ул аерылып тора. Аның үзенчәлеге бар һәм мин уйлыйм, монда Ходай Тәгалә безгә ярдәм иткән шул дәүләт программы буенча эшләдек бит инде без. Безнең Татарстанда татар халкының милли үзенчәлеге саклау дигән программа бар. Менә бу программа кысаларында безгә акча бирелде бу кинога. Әлбәттә, ул күп акча түгел. Әлбәттә, инде ул җитәрлек түгел, ләкин менә бу команданы эшләп чыкты. Чөнки монда теге акча гына түгел, монда чыннан да
тарихка калдыра торган, менә һәрбер командада эшләгән кешенең тарихка калдырырга дигән фикре булды. Һәм ул чыннан да мәңгелек тарих бит инде. Мәңгелек сәнгать. Кино ул гомумән мәңгелек сәнгать. Әйтик, театрда спектакль бара, сәхнәдән төшкәч аны инде кайтарып булмый. Ә кино ул мәңге яши. Без бит инде карыйбыз элекке киноларны. Инде күп кеше юк та бит инде бу дөньядан киткәннәр. Бу фәнни дөньядан. Ә киносы бар. Менә шул тарихка калдыра торган классик әсәрләрне аны экранга чыгарга кирәк. Миңа калса бу бик шәп программа, һәм ул программа кысаларында без быел да Әмирхан Еникины төшерергә әзерләнәбез. Алла бирсә, шулай ук ишекләр ачык булсын иншалла. Шулай булсын. Һәм инде менә бу без 41 ел балалары фильмында, әлбәттә инде безнең Габдулла Кариев исемендәге яшь актерлар һәм студентлар. Студентлар, без кастингны бик 3 этап кастинг үтте. Һәм бу яшь актерлар, алар бер генә килмәде безнең татар кино бинасында. Без анда кастингны үткәрдек 3 тапкыр. Менә шул бик нык сайладык инде. Һәм әлбәттә инде укытучылар рольләренә без дә шулай ук бик җентекләп карадык, нинди актерлар булырга мөмкин. Менә рәхмәт безгә ризалык биргәннәр өчен. Кичкенә генә роль булса да, анда бик яхшы актерлар. Әсәрнең эчтәлеге буенча бу әлбәттә инде сугыш еллары, ачлык һәм инде педагогика училищесына укырга килгән студентларның дип әйтик, хыяллары дип әйтик мәйданы, әйеме? Менә бу моңсу хикәя булса да, ләкин Мөхәммәд Мәгъдиев аны шулкадәр оста итеп язган, анда һәрбер җирендә юмор дип әйтергә кирәк. Һәм инде аны шушы Кариев театры артистлары һәм студентлар бик оста башкара. Һәм әйдәгез әле шушы урында шушы актерларның фильмнан алган хис-кичерешләре белән дә уртаклашып китик. Түрлі мезгилләр булды инде, кызыгы да, бераз аянышы да, ләкин күбрәк кызык, бик кызык булды безгә. Кызык инде. Күпме төштек әле? 2 атнадан артыкмы? 2 атна тирәсе эчендә бик истәлекле мезгилләр дип әйтик. Безгә бик шады. Рейскә бигрәк тә. Беренче тапкыр. Бу барыбыз да яраткан әсәр, балачактан бирле яратып укыган әсәребез. Безнең милләтебез өчен һәм гомумән барыбыз өчен дә бик кирәкле булган әсәр. Һәм әлбәттә дулкынлану, чөнки мине чакырдылар баш рольне башкарырга. Бу әлбәттә бик җаваплы. Мөхәммәд абыйның үзен фильмда аның исеме үзгәртелгән, ул Ильяс. Шуңа күрә бу шундый капма-каршы хисләр, шатлану да, ләкин шул ук вакытта ниндидер дулкынлану да. Менә шулай. Миләүшә ханым, эшеңнең нәтиҗәсен күрү әлбәттә инде һәрвакыт канатландыра. Менә яңа елга аяк бастык. 2022 елга Татар кино оешмасы нинди планнар белән керә? Планнарны сөйли башласаң, тагын бер тапшыру кирәк. Кыска гына әйтәм, әлбәттә төшергән киноларны аны халыкка күрсәтергә кирәк. Менә без киноларны Татарстанда гына түгел, без бер төркем кеше белән чит төбәкләргә дә чыгабыз. Татарстан киносы көннәре белән йөрибез. Быел менә февральдә инде безне Екатеринбург көтә. Аннар әлбәттә кайда татар яши, без татар киноларын шунда күрсәтергә өметләнәбез. Быел да күп кенә йөрергә исәп бар. Әлбәттә, инде безнең Казан мөселман кино фестивале, ул быел Болгарга ислам кабул итүенә 1100 еллыкка багышланган була, һәм мин уйлыйм, анда төрле илләрдән кунаклар килер дип уйлыйм. Һәм кино өлкәсендә әлбәттә без дәвам итәбез, һәм әйткәнемчә инде бу программа кысаларында татар халкының үзенчәлеген саклау программа кысаларында Әмирхан Еники әсәрләренә нигезләнеп кино төшерергә исәплибез. Бик рәхмәт бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Әлбәттә инде сезгә шушы эшләрегездә, шушы башлангычыгызда зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт. Менә шундый күтәренке ноктада сезнең белән саубуллашыр вакытта килеп җитте. Көнегез уңышлы үтсен дигән теләктә без сезнең белән саубуллашабыз.